Gile gülle gülle beylemge bu anneler Zenger gökte oynap oşa ağlı kukle gügeçin Koyoşlıma günlerge bu anadır güresin Onlarında türlü şarlar bayram bulur ballalar Şam şam gile gülle gülle beylemge bu anneler Zenger gökte oynap oşa ağlı kukle gügeçin Koyoşlıma günlerge bu anadır güresin Сәхнә, тегендәрәк рок сәхнә бар, кинопоказлар, лекторийлар, шагыйрьләр белән очрашулар һәм шулай ук сәгать 5-тә үз эшен башлый театраль сәхнә. Анда сез театраль экспериментлар күрә аласыз. Бүген тагы нәрсә әйтеп китәргә кирәк. Анда безнең дизайнерларыбыз үзләренең малларын тәкъдим итәләр. Анда китаплар, юл басма. Mümkün fotoga bir foto. В Казани тоже есть штаб, правильно? Есть штаб? Штабу посвящается. Татарлар, бірге болыңдар. Татарлар. Руки выше! Руки выше! Şırbız yedi şulay Tatarlar Öşreşer iseler Bu yerine vakit gödeler Tuğan limonunda kişeler Zezir gilir yamada. Меня зовут Ренат. Я из города Тюмени. Вот. Ну, довольно давно уже живу в Москве. Вот, татарской культурой особо никогда не увлекался, но съездил пару лет назад на форум Урман-Куле московский. Вот, и там проникся татарской культурой. Вот, там выбирали, какие проекты можно себе, ну, в какой области каждый человек выбирал, что он может сделать. Ну и на тот момент перед аудиторией ничего не выбрал, но для себя решил, что раз я музыкант с высшим образованием, что почему бы не попробовать именно в татарском ключе развивать свою музыку. В 50-м году что будет с Татарстаном? Как будет Татарстан? 10-й год, довольно долго. Я надеюсь, что мы также будем в составе России процветающей республикой, гнуть свою линию и продвигать свою культуру. Так же, как можно сказать, что Россия многонациональная, так же, как Европа, и европейцы, каждая своя страна продвигает свое, у многих довольно успешно получается. Также и мы, как в рамках России, будем продолжать. Сейчас молодежь привыкла больше к популярной музыке, к электронной. Рок-музыка сейчас набирает обороты. Думаю, что скоро будет слушателей больше такого жанра. И все для этого делает и Казань, то, что вот этот фестиваль как раз показывает то, что
рок-музыка. То есть раньше, лет 10 назад вообще я только народную музыку татарскую слышал. А сейчас вот видите, там рэп, электронная татарская, металл. То есть это все развивается. Я очень этому рад участвовать в этом развитии татарской культуры. Bu festivalda самая разная музыка, начиная от рока, от фьюжена и попсы. То есть самое главное, интересно то, что внутри Кремля создали такую площадку, где выступают разные исполнители. Помимо музыкальных исполнителей здесь будут проходить лекции, лектории, сцена для театра, и вечером будут уже такие рок-фестивали, как вот, например, также мы привезли из Москвы исполнителей таких как Картаяк, Шурале, которые должны зажечь бүгінгі сценаны. Düşlerinde seni gördüm bir gene, bu gözlerle düşlerinde seni gördüm bir gene. Sistavi ve şerli canım bu yapara böyle gel, böyle gel, böyle gel. Sik sonundum bir gene, böyle gel, böyle gel. Sik sonundum bir gene. Ощущениялар бик нык, кызык мында, шундый атмосфера заряжает, как бы бүтін яңа действияларга. Бу Таткультфест, минемчә, татарларда яңа как бы яңа хисләр ачырга тиеш. Минемчә, бу, например, рок-сценада яңа җырчылар чыкканда, без белмәгән җырчыларны монда күрсәтәләр. Һәм бу көннән үк аларны тыңлый башлыйлар. Минемчә, ул бик зур плюс безнең татарлар өчен. Монда Казан татарлары гына түгел, монда бүтән кунаклар да бар. Мәскәүдән, Австралиядан, Америкадан. Һәм алар менә бу фестивальдә яңа җырчыларны тыңлап, ишетеп, үзләренең дусларына күрсәтәләр һәм җырлаталар минемчә. Поем, друзья, это последняя песня. Biz bulдырабыз. Менә шул җырга мин үз фикеремне бу фестиваль турында әйтәсем килә. Бу безнең күптәнге хыял иде. Ильяс бу эшне ул гына түгел инде, әлбәттә, бу зур берләшмә. Менә Ильяс бу эшне ничектер тартып алып барды, ничектер ташламады. Һәм менә зур фестиваль ул зур бер хыял иде. Бу альтернатив музыкасының бер нәтиҗәсе булырга тиеш иде инде. Менә бөтен халык өчен ачык берничә сәхнә. Аны эшләп тә карадык берничә тапкыр, бер-ике тапкыр бездән кала, башка кешеләр дә эшләп карады, сәхнә куеп шундый фестиваль рәвешендә дип. Ләкин менә минемчә менә уңышлысы килеп чыкканы менә бу Таткультфест. Ниһаять без өлгереп җиттек бу эшкә. Менә читтән дә килә алдылар артистлар. Без күптән мәсәлән ишетергә теләгән Ногайлар килде. Зөлфия апа килә алды ерактан. Һәм яшьләр электрон мәйданчык беркайчан да булганы юк иде мәсәлән. Электрон мәйданчык ул инде иң актуаль музыка хәзерге вакытта, шулай бит. Һәм аның татарчасы да булу бик яхшы. Һәм алар шундый стандарт булмаган мәйданчыкта Тайницкая башня үстендә бүген кич буе уйнатачаклар музыка.
Моны Казанда гына беренчедән Казанда гына күреп була, ишетеп була, мондый шарага эләгеп була. Һәм бу бер ел гына дәвам итмәсен иде. Менә шундый традициягә әйләнсен иде, шундый заманча музыка фестивале. Уннан артык мәйданчык монда бер юл эшләде. Һәм иң мөһиме, иң төп оештыручыларның берсе ул һава торышы иде. Без бик мондый матур көннәрне бик озактан көткән идек. Һәм Аллага шөкер, алар килеп җитте. Шуңа күрә менә бу төрле факторларның кушылмасы бүгенге фестивальне менә шундый итеп ясады. Берничә концерт өстендә эшләдек. Шуңа күрә кайбер вакытта игътибар җитмәгәнгә күрә, анда вакыт буенча, чыгыш вакыты буенча туры килмәгән очраклар булды. Кемнедер онытып калдырган очраклар туры килде. Ләкин без җыелышып, соңгы кешеләрне биреп, бу бөтен проблемаларны хәл итәргә тырыштык. Һәм әлбәттә Рөстәм Миңнеханов килүе дә безнең өчен зур җаваплылык иде. Һәм моңа аерым игътибар бирергә туры килде, чөнки бу бик җитди әзерләнү. Шуңа каршы эшләр күп булганга күрә, бөтен халыкның да реакциясын күреп бетерә алмадым. Ләкин күрә алган урыннарда, мәсәлән, музыкаль сәхнә янында, театраль сәхнә янында күргәнемчә халыкка бик кызык. Алар хәтта беренче тапкыр ишетсә дә, кайбер башкаручыларны аларны кызыксынып карады һәм күпме генә чыгыш ясамасын, ярты сәгатьме, 1 сәгатьме, башыннан ахырына хәтле кешеләр тыңлап торды. Аннары тагы башка площадкаларны карады. Миңа калсам да төрле завакка туры килә торган күренешләр. Миңа калсам да төрле заваклы кеше үзенә ниндидер бер кызык әйбер күргәндер дип дигән фикердә калдым. Фестивальне каядыр районнарга алып бару ул бөтенләй мөмкин түгел. Менә бу фестивальдә катнашкан музыкантларны, шагыйрьләрне, актерларны, спектакльләрне, бәлки дизайнерларны, китапларны аерым әлбәттә барып күрсәтергә кирәк. Ул аерым оештыру процессы, аерым үзенә күрә кыенлыклар. Ләкин иң мөһиме, без бу аларны җыеп күрсәттек. Инде киләчәк планнарны төзер өчен безгә тамашачының фикере кирәк. Your eyes reflect chaotic dance, the state of change, destructive force, the quake within the expanding force. My world is about to end. Take my hand, and the world is about to end. Take my hand, and the world is about to end. Take my hand, oh, take my hand. It's about to end. Oh, take my hand. Take my hand, take my hand, take my hand, take my hand, take my hand.